Бер ир белән хатын яшәп яталар. Бик матур гына, тыныч кына, тату гына, гөрләшеп, чүкерләшеп яшәп яталар. Бер көнне моның ире ял итәргә чыгып китә. Ял итәргә чыгып китә дә, кочаклашып, үбешеп аерылышалар инде болар бик яратышып. Шул ук көнне хатыны моның өенә сөяркәсен чакыра. Шулай бик матур гына яшәсәләр дә инде ул югалып кала торган хатын түгел икән. Болар инде шулай ук кочаклашып, үбешеп, рәхәтләнеп, бер күңел ачып утырганнан соң бер заман әллә самолет очмаган, әллә инде башка сәбәп аркасында ишекне үз ачкычы белән ачып, моның ире кайтып керә. Ире кайтып кергәч, бу сөяркә дигән адәм башта ап-ак булып югарып кала, соңыннан сикереп чыга да йөгереп китә. Ирнең моңа бик ачуы килә. Андый вакытта минем дә ачу килүчән. Һәм артыннан кычкырып кала. Карале, кабахәт, чыкты да качты бит, ди. Хатыны да моңа кушылып, аны сүгәргә тотына. Әйтмә дә инде, хайван, сиңа сәлам юк, миңа рәхмәт юк, ди.